MTV. Яшьлек тавышының чираттагы чыгарылышын башлыйбыз. Сезне мин Лиана сәламлим. Бүген без куркыныч урыннар турында сөйләшәчәкбез. Сез әзер булсагыз, киттек. Денис Мөхәммәдиновның куркыныч урыннары турында сөйләшеп булмаячак. Чөнки ул бүген безнең хит парадыбыздан төшеп кала. Yırıklarga şitke gitmesem edem Avulumda üzülüp sağınan Düşlerime girip yüdetkenide Yüreğim sızıla sağıştan Avul kayın siga qaytıp tadı Durabından qabat kütergen Etki solgal durulu üyü bizge Erkayipning temli şeyine Avul qayım siga qaytıp tadı Durabından qabat kütergen Etki solgal durulu üyü bizge Erkayipning temli şeyine Яшьлек тавышында премьера. Şişme boyuna Hatireler şilegimden taşır Rahatlanıp suda koyuna Eli koyşanığına Яшьлек сагынаdır aşılı kalma Şilegime yaşlık yemekti ya Bir kiş alıp koydam üyüme Яшьлек сагынаdır aşılı kalma
Чайкалса да согыш сулар Түгелмилер күңел түреннән Чайкамаска тырышулар бушка Яллар инде күптән түгелгән Әле кайчан гына кебек иде Чиләгемә тәмле сулар белән еллар агып китте Яшьлек сагынадыр ашулы халлар Ринас Шихапов бүген 9-нчы урынны яулый. Сез һаман бергә икән җырына төшерелгән клипны бергәләп карап үтик. Яшь кыз минем егет чак уйнама көлмә икән Сөймәдә имеш көймәдә тауларга менмә икән Әйтәләр дуслар төнләпмә сез һаман бергә икән Сез һаман бергә икән Сез һаман бергә икән Туйларда үтте гомернең узмасы дип йөрмә икән Агарды чәчләр агармас утларга кердә икән Әйтәләр дуслар көнләпмә сез һаман бергә икән Сез һаман бергә икән Сез һаман бергә икән Hey! Ne işisin sen? Aşağıya Aşağıya ver. İzlek. Sonkonuzda. Sonkonu bir. İlk izleyedim. Ne saklattan varsa. Sizler sonkonu değil. Hadi ne saklatlar. Çabuk. Яра бик тирән. Исән калган дәврдә дә хәтерен югалтырга мөмкин. Кадердә хөрмәттә сиңа тик туган җирдә икән Оныклар үскәнчә яшә ятка сер бирмә икән Әйтсеннәр күрше буларны сез һаман бергә икән Сез һаман бергә икән
бірге екен, сіз хаман бірге екен, сіз хаман бірге екен. Сіз хаман бірге Лилия Ярулина бүгін 8-ші орында орнашады. Лилияның ең қорыққан орыны ол урман. Кішкене шақта үйге юл шул урман аша узайды. Ағачлар артынан гүл бірәрсі келіп шығар кебек еді деп сөйледі бізге Лилия. Әткей бәғірім сенің қолларыңда, еркеленіп өскен бала біз. Еш барса да сенің үшін хаман, сабый бала болып қалабыз. Бізді сүйген күшлі қолларыңның жылылығын әлде тұябыз. Тағын бір еркелерге дейін уфтанып та қайшақ қоябыз. Тағын бір еркелерге дейін уфтанып та қайшақ қоябыз. Янәшәдә әтисен болғанда, қорқыт алмай бізні жиләрдә. Назлап әйткен ғади бір сөзіңдә, қанат қоя біздің елдерге. Бізні сүйген күшлі қолларыңның жылылығын әлде тұябыз. Тағын бір еркеленерге дейіп уфтанып та қайшақ қоябыз. Тағын бір еркеленерге дейіп уфтанып та қайшақ қоябыз. Әткей бәғірім әлді ярисин бар, яқтыртырға көңіл көгібіз. Мәрхәмәтлі ғылы ерәгіңә сыя біздің барлық сүрібіз. Бізді сүйген күшлі қолларыңның жылылығын әлде тұябыз. Тағын бір еркеленерге дейіп уфтанып та қайшақ қоябыз. Тағын бір еркеленерге дейіп уфтанып та қайшақ қоябыз.
Язган атнаның премьерасы бүген 7-нче орында. Әйтегез бергәләп аның музыкаль композициясына тукталып үтик. Қойағына булмасам да синең белән бергә, уйларымда мәңгегә, битләреңнән үбәргә. Сине генә яраттым, һаман да яратам. Әйләнәм дә уйларымда шул вакытка кайтам. Ул заманны җаным, күп вакытлар үтте. Минем торган вокзалымда поездларым китте. Әйе сиңа калдым, гафу ит син зинһар. Синең йөрәк түрләрендә урыннар инде тар. Минем тормыш яңа юлга чыгып газга басам. Синең яңа барам, инде исән калсам. Синең җаның күзләреңә бер карыйсым килә, бер тиясем килә. Йомшак битләреңә тик кыюлык җитмәс. Сиңа барыр өчен җәйләр үтеп китте. Күңелемдә көзен, күзеңә ничек карап гафулар үтеним. Синнән башка гомеремне мин матурым күрмим. Кайда гына булмасын безнең мәхәббәтләр, сизәлләр һәм тоялар, берсе-берсен йөрәкләр. Вакытлар үзгәртмәсләр яраткан хисләремне, ишетсеннәр колаклар ярадам дигәнне. Әле кичә кебек син янымда идең, бар булганым син генә, төшләремдә күрдем. Сиңа яраттым дигән сүзләрне кабатлап, барам сиңа таба, акрынына атлап. Тик нишләтим хисләрне, алар һаман көчле. Вакытлар бик күп үтсә дә яраттым сине, синең хисләрең олы калыр микән миңа? Инде кыюлыгым җитмәс сине бүтән күрмәм. Безнең бәхетле мизгелләр еллар аша узып, йөрәкне һаман җылытып тора канны куып. Мәхәббәтнең әчелеген тоям шушы көндә, бар булган бөтен теләгем бары тик син генә. Әйдә җаным бергә киттек ярак бер сәфәргә. Җиза төрле җиргә син булсаң янымда, авыр бит яшәргә була ялгыз калып. Беләм мин гаепле киттем ишек ябып. Кайда гына булмасын безнең мәхәббәтләр, сизәлләр һәм тоялар, берсе-берсен йөрәкләр. Вакытлар үзгәртмәсләр яраткан хисләремне, ишетсеннәр колаклар ярадам дигәнне. Кайда гына булмасын безнең мәхәббәтләр, сизәлләр һәм тоялар, берсе-берсен йөрәкләр. Вакытлар үзгәртмәсләр яраткан хисләремне, ишетсеннәр колаклар ярадам дигәнне. Әлфия Мирханова кечкенәдән хастаханәдән куркам дип сөйләде безгә. Уколлар, табиблар, спирт исе дип санап киткәч, үземә дә әллә ничек булып китте. Ничек тибәр иде бар йөрәк бу дөньяда
Башкаларга салып күзеңне, йөрәгемнең мәңге сүнмәс уты, күңелемә моңнар булып яттың, бәхетемнең сынмас бар канаты, юлларымда гөлләр булып аттың, күз нурым. Йөрәгемнең мәңге сүнмәс уты, күңелемә моңнар булып яттың, бәхетемнең сынмас бар канаты, юлларымда гөлләр булып аттың, күз Әмінә киләсе резидентыбыз бер нәрсәдән дә курыкмыйм дип кырт кисте. Бер нидән дә курыкмый яшәү рәхәттер инде ул. Әйе бит, достым. Бер-беребезне таптык, бер-беребезне яраттык, хыялны чынга аштырдык. Без бер-беребезне таптык, бер-беребезне яраттык, хыялны чынга аштырдык. Син минем мәхәббәтемне һәрбер таңым ата. Син минем якты йолдызым ди, күңлемдә бәхетем арта. Бер-беребезне таптык, бер-беребезне яраттык, хыялны чынга аштырдык. Без бер-беребезне таптык, бер-беребезне яраттык, хыялны чынга аштырдык. Ömrüm boyu yüreğimde yaşadım, senin yoktu gözlerin. Yüzlerine karavak da birem min, мәңге болар biz бәхетле. Biz bir-birimizni taptık, bir-birimizni yarattık, xayolni chınga oshtirdik. Biz bir-birimizni taptık, bir-birimizni yarattık, xayolni chınga oshtirdik. Сиңа бары тик язган моңнарым, синең турыда минем хисләрем. Сиңа бары тик язган моңнарым, синең турыда хаялларым. Без бер-беребезне таптык, бер-беребезне яратtık, xayolni chınga oshtirdik. Biz bir-birimizni taptık, bir-birimizni yarattık, xayolni chınga oshtirdik. Илгиз Абдрахмановның иң курыккан урыны ул авыл артындагы алан. Кичкенә чакта без анда бозауны бәйләп калдыра идек. Су эчерергә барганда курка гына бара идем. Ул аланда бер кеше дә йөрмиде. Бары тик әллә ни пышылдаган сыман шаулаучы берничә агач һәм мин. Кайтканда алны артына карамыйча йөгерә идем өйгә.
Капканы япкач кына тынычлана идем. Хәзер дә ул урынга якын бармаска тырышам дип сөйләде безгә резидентыбыз. Gözlerim açıldı, duydum barlığını, yüreğimde seni muhabbet. Qayda indi, qayda buldum ali, qayda, vanda da sen açık muhabbet. Bütün şaşkalarının da maturluğu tek senin üçün, tek bir senin üçün. Kuşlarның сайравы, күбәләкләрнең дә ошуы, тик бер синең өчен. Йөрәгем тибә, синең өчен, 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 синең өчен. Hislerini uyata, yaprak jirge yata, bu turmuşni min bit yarata. Koyaşның nurların, aydın yaktılığın, yangır tamşıların yaratam. Ama indi küpme yıllar min seni izledim, küttüm izledim. Sen bulgansın yanımda, her vakit benim yanımda, tek benim yanımda. Yüreğim tibə, senin üçün, senin üçün. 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 Юлия Талькина беренче өчлükне башлап җибәрә. Үй түбәсе аның өчен иң курыккан урыны икән. Анда гел җил уйный. Шуңадырмы әллә нинди тавышлар чыккан сыман була. Анда бер тапкырдан менгәнем юк. Менәргә дә язмасын дип әйтте ул безгә. Һәм 3нче урынны аңа тапшырабыз.
Кошыларың ялған екен Сиңа болған үмітлерім Düşte көрген тұман екен Өзіңді сені махрум етер Hislerde bir çitledesin Sine bitmine tügel şanlam Sine ukerlerdesin Sen tudırgan bu gazaptan Sızlı көңіл түзі bulma Тексеруімнің жеплерін Бірін ешікті үзі болмай Өзіңді сені махрум етер Hislерден бет шетледесін Seni bitmine tügel canım Seni ukerlerdesin Üzerine seni mahrum eder Hislerden bir çitledesin Seni bitmine tügel canım Seni ukerlerdesin Seni mahrum eder Hislerden eşitledesin Seni bitmine tügel canım Seni ukerlerdesin Özünü seni mahrum eder Hislerden eşitledesin Seni bitmine tügel canım Seni ukerlerdesin Seni ukerlerdesin Seni ukerlerdesin Айгүл Хайырнасова көп этажлы йортлардан курка икән. Гел өстемә төшәр сыман, андый урыннарда еш йөрмәскә тырышам дип сөйләде безгә икенче позициядә урнашкан җырчы кызыбыз. Кояштай балкып килеп чыктың син минем йөрер юлыма Көлеп елмаеп сөешәчәге роза тотып кулыңа
Sen yarattım diye demek olmayın siye aramızga bir kim kirmez diye sensiz bulsa ömrüm boşqa öter ol diye aşan benim sözlerime diye aşan diye Şunday deb qaradың sen sehrladi qarashing Yuragimni yondirdi bu qarashing sening qarashing sen yaratdim deya demak bo'lmaydi senga aramizga bir kim kirmas deya sensiz bo'lsa ömrüm boşqa öter ol deya aşan benim sözlerime diye aşan Nihayet dostlar, birinchi o'ringa da kelib jetdik. Bugun әлеге почетлы o'rinda Gulnar Zaripova o'rnaша. Ko'p suyab turmusha Gulnarni chin ko'ngildan әлеге җиңү белән котлыйсы гына кала. Шақыр мені көкке шексізлікке Мен келермін еркем мен сыңламам Ерақтағы жылы қияшым сен Шетиятларның сөзін тыңламам Жанар арасында жепсілерді Бір нәрсәді үзі алмышу Бірге салған сүйу көпірлері Юғанлыйдай сіз қоймайу Шу шексізлік бізні өзініңді Ерте болмай бізге еш нәрсе Зор үмітлер бағлап яшикәлі Қауышырбыз Аллах тілесе Жанар арасында жепсілерді Бір нәрсәді үзі алмышу Бірге салған сүйу көпірлері Юғалыйдай сіз қоймайу Шақыр мені иксіз шексізлікке Жанарыма менің дәуа керек Біздің кебек көкке қауышқандар Ғашық жанар әлі жерде сирек Жанар арасында жепсілерді Бір нәрсәді үзі алмышу Бірге салған сүйу көпірлері Юғалыйдай сіз қоймайу Жанар арасында жепсілерді Бір нәрсәді үзі алмышу Бірге салған сүйу көпірлері Юғалыйдай сіз қоймайу Бірге салған сүйу көпірлері Юғалыйдай сіз қоймайу Яшьлек тавышы шуның белән тәмам. Сезнең белән мин Лиана булдым. Яхшы кәефләр теләп сау булашам. Татмус ТВ каналы белән бергә булыгыз.
Тапшыруны карап өлгермәгән булсаң, YouTube каналына язылырга онытма.